Атнага бер булырмы, ике булырмы, бәлкем өч тә булыр, әйтеп булмый. Безнең тәкъдим итәсе килгән проектыбыз шуннан гыйбарәт. Монда бу басмаларның, журналларның, газеталарның баш мөхәррирләре генә түгел, гадәти журналистлары да үзләренең сүзен әйтергә мөмкинлек тудырыла. Ягъни бу нәрсәдән гыйбарәт? Ниндидер көн кадагына суга торган берәр проблема, берәр кызыклы факт, тәрбия мәсьәләсендә, мәдәният мәсьәләсендә, культура, милләт мәсьәләсендә һәм шулай ук газета, журналларның үзләренең турыдан-туры эшчәнлегенә кагылган ниндидер яңалыклар белән бәйле мәгълүматны җиткерү йөзеннән без шундый мөмкинлек тудырырга телибез. Монсын инде сез кайткач редакцияләрдә баш мөхәррирләр белән, җитәкчеләрегез белән тагын бер уртага салып сөйләшерсез дип уйлыйбыз. Ниндирәк юнәлештә, ниндирәк темалар тәкъдим итәргә, бәлки сезгә теге уйлана башларга бер теге старт площадкасы булыр дип. Шуңа күрә бу проект безнең матур гына кереп китсә, беренчедән бу безнең уртак проектыбыз. Сезне дә күбрәк тамашачыларга, татар тамашачысына таныту булыр иде. Сезне дә күбрәк белерләр иде, сезнең эшчәнлекне дә, сезнең журналистларны күбрәк белерләр иде. Икенчедән инде безнең өчен аның мәртәбәле ягы безнең Манзара программасының эчтәлеген тагын да баетып җибәрер иде, сезнең матур фикерләрегез, тәкъдимнәрегез. Менә шул.